Җирлегебездә яшәүчеләр хуҗалыкларында 280 баш мөгезле эре терлек, шуның эченнән ел башына 122 баш савым сыеры иде. Но ел азагына 109 га гына калды. Ә кимүнең сәбәбе инде, төп сәбәбе лейкоз авыруы. Таңгычтан Өченче класста укый. Беребез дә ансы җибәрмәй бит инде бу расстояние булса да, төнлә караңгыда. Әйе, 2 километрны бит үзе генә кайта алмый. 2019 елны миллиард та 7 миллион акча кереме булды. Зур гына менә Айман җирлегендә төзелеш бара бит инде, элеватор әйтеп, 20 нче елның инде безнең июнь, июль башларында без аны төзеп бетерербез дибез инде. Өч сыеры булып, бишкә арттырып, сигезгә хәтлек үстергән очракта, килешүен үтәгән очракта, бу кешегә без 400 меңгә хәтлек акча кайтарып бирәбез. Сезнең җирлектән, ялгышмасам, өч кеше катнашты. Без аларның бүген икесен карап чыктык. Алар матур гына итеп эшләп киләләр. 2006 нчы елдан башлап бүгенгесе көнгә кадәр мин инде авыл советы секретаре белән дә, авыл советы белән дә һәм шушы авыл кешеләре белән ярдәме белән дә санап карадык. Но өч кешедән бу безнең артмады. 18 квадрат метрдан бер кеше башына чыкмый икән, бөтен булган торагыгызны чутлаганнан соң, без сезне шушы программага бастырабыз булып тора. Менә январь 2020 дән безнең инде шушы программа яшь чикләүләре туктатыла. Юлларда безнең ниләр юк, күрсәткечләр юк. Хотя бы азрак тизлекне киметерү турындагы күрсәткеч булса, әйбәт булыр. Хотя бы Бернинди дә юк. ближайший полицейский. Аның буенча әйтеп аның буенча әйтеп китте, аның буенча без куймыйбыз аны, конечно. Ул теге бардың да җәйдең дә китте түгел шул. Әкият сөйләмә инде, ул башыннан тора инде, тукта куй инде озакларын, шул, синнән тора. Кортларның юкка чыгуы, ул инде катастрофа. Агу кулланудай культураларны чәчкән вакытта севооборотны күздә тотып, авылдан түбән якта, көнчыгыш яклап урнаштырылса, әйбәтрәк булыр дигән фикерем бар минем. Безнең буын нидән авылдан чыкмады. Шушы җирлекне алып барды һәм бүгенгесе көнне минимальный пенсия белән калды шул. Бөтенесе менә дояркалар да, трактористлар да бөтенесе менә бер мин генә түгел. Бу бик обидно, конечно. Бернинди пенсионный фондка ни күчермәделәр, мин беләм инде күчермәгәнен. Без шуның аркасында җанып калдык. Моны берәр ничек решать буламы? Район күләмендә или республика күләмендә күтәреп буламы? Районда пенсияләр, менә шундый минимальный алучылар безнең где-то 800 бүгенге көндә, 800. Ә алар бөтенесе, в принципе, менә шул авыл хуҗалыгында эшләгән кешеләр. Кеше 6000 пенсия ала икән, без 2000 өстәдек. Хәзер получается ул менә шул өстәмәне 6000 гә 1333 сум өстибез дә, моның зарплатасы гына кимеде. Менә шул сәбәпле сезгә бернинди үзгәреш тә бирмәде. 80 яшьлекләрнең дә фиксация өлеше 25 процент ди. Ә 80 яшьләрдә 25 процент артмады, 12 процент ярым гына артты. 5200 өстәмә, 80 яшь тулганнарга, аның өчен документ тапшырасы юк, без аны автомат рәвештә эшлибез. 26 авыл җирлеге арасында ундүртенче позициядә бетерәсез бугай. Әлбәттә инде, зур югалту. Уланурны югалттык бит инде без сезнең белән. Бик итагатьле, бик ни җитәкче ул безнең Кашаф Мулланур. Шуңа күрә авыр туфрагы җиңел булса, күп эшләде ул. Җирлек өчен озак эшләде ул. Бүгенге көндә әле Марсил яңа эшли башлады, әйтергә кирәк. Шуңа күрә аның эшләп бетермәгән эшләрен дәвам итеп эшләп бетерергә кирәк. Ну, бигрәк тә ниләр буенча анда сезнең позицияләр түбән инде, әнә шул мин әйткән 24 нче форма дигән инде, бу терлекчелек инде бу. Таналар, терлек баш саннары үсеше, сыерларның баш саннары үсеше. Спорт буенча да чё-то юк икән әле сездә. Мин ассызыклап тормадым. Ну, халыкта әйткән бар инде, мин бер үзем анда өчәр дүртәр төрдән язып җөрим. Ну син чыгыш инде алай, ул бит спортсмен кеше, син әле бата. Син давай тренируй, әйдә, спартакиада җитә безнең, әзерлә команданы. Без бик сөенәбез. Озак эшләдем бит инде монда, нинди хәлләрдә икәнен хәтерләйм, ничек шушы көнгә килгәнне генә дә хәтерләйбез. Олы яшьтәге абыйлар, апалар утыра. Күп ниләрне кичердек бит инде. Бик авыр чорлар да булды. Хуҗалыкның авыр чорлары да булды. Мондый җыелышларда чыдап утырып булмый торган чорлар да булды, социаль мәсьәләләр күбесе хәл ителмәде, абый әйткәндәй, асфальт юл белән тоташкан бит инде, газы килгән, суы килгән бит инде. Егерменче ел инде ул вакыйгаларга бик бай ел. Бөек Җиңүнең 75 еллыгы җитә, күрәсез, телевизордан да Европа илләре тегеләй итмәкче була да, болай итмәкче була. Билләһи, акны кара дип сөйләргә тырышалар, мин сиңа әйтим. Шул ук кара инде. Теге концлагерьларны как будто без әйткән кебек китереп чыгармакчы була. Шуңа күрә безнең максат яшь буынга дөрес информацияне биреп калдыру. Матур итеп 75 еллыкны әзерләргә кирәк. Зиратларны, һәйкәлләрне яңартырга кирәк. Көчле иттереп, наоборот, үзебез үткәрергә тиешбез, бәйрәм итәргә тиеш 75 еллыкны.